Жаңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Бүген социаль хезмәткәрләр һөнәри бәйрәмен билгели. Исән чакта кадер-хөрмәт күрсәтик. Түбән Мактаманың аксакалы 95-нче язын каршылады. Бүген Россиядә социаль хезмәткәрләр үзләренең һөнәри бәйрәмен билгели. Бу игелекле һәм авыр хезмәтне бәяләү көне дисәк тә була. Бер генә һөнәр дә кешедән мондый фидакарлык, рухи көч һәм энергия таләп итми. Шул уңайдан калабызда тантаналы чаралар узды. Мактау грамотлары, җыр-биюләр белән үрелгән бәйрәмнең ничек узуын Фирая Юнусова күреп кайтты. Социаль хезмәткәрләрне олылау тарихи 2000 елда президент тарафынан тиешле указны бастырып чыгарудан башлана. Документта 8 июньдә социаль ярдәм күрсәтү белгечләренә багышланган чаралар раслана. Шул көннән башлап әлеге бәйрәм Россиядә һәм Татарстаныбызда ел сайын билгеләп үтелә. Ветеран-активистлар катнашында флешмоб белән башланып киткән социаль хезмәткәрләр бәйрәме көн дәвамында бик күп кызыклы чараларга бай булды. Башта концерт программасы белән алдынгы социаль хезмәткәрләрне бүләкләделәр. Яшьләр үзәге фойесында беренче группа инвалид Сахиб Гәрәевнең картиналар күргәзмәсе оештырылган иде. 2000 елдан башлап без һәр елны 8 июнь көнне социаль хезмәткәрләр көнен билгеләп үтәбез. Менә быел да шушы бәйрәмебезне яшьләр үзәгендә үткәрергә булды. Бу көнне тантаналы чаралар, тернәкләндерү үзәкләре, балалар һәм картлар йортлары, социаль хезмәтләр күрсәтелә торган һәр оешмада диярлек узды. Котлау кабул итүчеләр арасында шулай ук табиблар, психологлар, хокук белгечләре дә бар. Бәйрәмне социаль өлкәдә хезмәт куючы укытучылар, уку йортлары студентлары, фәнни хезмәткәрләр дә үзләренең профильләре дип саный. Кунакларны Татарстанның хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министры Илмир Зарипова, Әлмәт районы совет аппараты җитәкчесе Роза Афлятунова, район ветераннар советы рәисе Василий Самойлов котлады. Алдынгы хезмәткәрләргә мактау грамоталары, рәхмәт хатлары, дипломнар тапшырылды. Безнең хезмәттә, социаль хезмәттә гади генә урамнан кергән кешеләр озак эшли алмыйлар. Монда бөтен күңел җылысын биреп эшләүчеләр генә эшли ала кала бу өлкәдә. Һәм менә без шуларны бүген хөрмәтләп, мактау грамоталарын тапшырып хөрмәт итәбез. Әлмәт шәһәре һәм районында бик күп гаиләләргә һәм өлкәннәргә булышучы 200-дан артык социаль хезмәткәр эшли. Бу инде ничә гаиләнең социаль хезмәт ярдәмчесе бар дигән сүз. Үз эшенә гомер буе тугры калган социаль хезмәткәрләр арасыннан Галия Мустафина да бар. Ул Түбән Абдул авылында караучысыз калган әби-бабайларга ярдәм күрсәтә. 20 ел хезмәт куям, 2001 елны эшкә кердем. Без өлкән буынга күпме булышсак та, алар безнең ярдәмнәребезгә мохтаҗ. Аларның балалары кайтып булышып торсалар да, алар безне сагынып китеп торалар. Бәйрәм чарасы төшке аштан соң Мирас спорт сәламәтләндерү комплексында волейбол ярышлары белән дәвам итте. Фирая Юнусова, Рафаэль Сафин яңалыклар вакыты өчен яшьләр үзәгеннән Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татнефть компаниясы ярдәме белән төзелгән Мирас комплексы спорт заллары бәйрәм көнне социаль хезмәткәрләр карамагында булды. Биредә волейбол буенча дүстәнә ярышлар узды. Ветераннарны тернәкләндерү үзәге һәм халыкка комплекслы хезмәт күрсәтү опека үзәге командалары туба төшеп кына калмыйча, уеннан тәм табып рәхәтләнеп ял итте. Мондый чаралар уңай эмоциональ шартлар тудыра, кәефне күтәрә һәм әлбәттә сәламәтлекне ныгыта ди катнашучылар. Май айындагы пенсия фонды биргән мәгълүматлар буенча Татарстан Республикасында 749 бөек ватан сугышы ветераны яши. Шуларның берсе Түбән Мактама авылында. Габдулхак ага шул көннәрдә 95 яшын каршылады. Алсу Амирова тулырак. Живите долго, вы потому что пример всему населению Мактамы. Сугыш һәм хезмәт ветераннары Әлмәтебезнең иң зур байлыгы. Шуңа күрә юбилей көннәрендә район башлыгының кунакка килеп республика җитәкчелегендә котлавын тапшыру соңгы елларда оештырыла торган күркәм гадәт. Сейчас Алла берса самое главное, ГБХКБ, 100-летие будем ваше отмечать через 5 лет. Самое главное пожелание. Габделхак абый фронтка 17 яшендә китә. Сугыш беткәннән соң да ул 7 ел буена Совет армиясында хезмәт итә. 1950 елны егет туган якларына кайта. Бу елларда Әлмәт районында нефть, газ сәнәгате торгызыла. Эшче куллар бик кирәк чак. Габделхак абый экскаваторчик, кырнавчы һөнәрен үзләштергә карар кыла. Башта ул экскаваторда эшли.
Шулык елда ул тормыш иптәш Асия апа белән дә таныша. 4 июль көнне аларның бергә яшәүләренә 70 ел булачак. Кеше гомерендә тиң вакыт узса да, әби белән бабай танышу көннәрен әле бүгенгедәй хәтерлиләр. Ул эштән соң тез туган авылына кайтып китәргә тиеш. Ул безнең авылдан 2 километр ераклыкта экскаваторда эшлидер. Эшли икән инде. Мин урамга чыгып барам инде, эше белән нигә? Урамга төшеп барам, магазинга илик нигә? Бездән да очраштык та инде. Бу сөйләйенде мин сөйләмим әлбәт бит бер таныш түгел. Не знакомый, бер-берне белмибез инде. Ул әйтә, менә армиядан кайткан бит 7 ел служили, 7 лет служили они. Вот onun турында сөйләде инде. Иләнергә иде дә әле, иләнергә әле ди. Әдрәк эшләргә иде әле исәпте инде. Шулай ди. Әдрәк иләнгәнче дип әйтә инде. Яңа әле алар 50нче елны кайттылар. Без 51нче елда өйрәнештек бит инде. Габделхак абый гомере буе Миңнебай газ эшкәртү заводында кранда эшли. Асия апа белән 3 бала үстерәләр. Хәзерге көндә 10 оныклары бар. Оныклары җәйге каникулны әби бабайлары янында уздырга яраткан. Иң истә калганы бабайның мотороллерына утырып печән чабуга бару диделәр алар. Балаларын, оныкларын хезмәт белән тәрбиялиләр гаиләдә. Озак яшәүнең сыры нәрсәдә ди? Ну, эшләп яшәгән кеше инде бер. Ул да гел эшләп инде. Эшләү диген инде. Зыкламашка кирәк берсе. Менә яшәрем батырым түгел. Менә торады безнең планета. Әбин готов. Адам урайшан шәбез. Әмин шәшәп кайтам да яңадан эшкә китәм. Менә шулай итеп яшәдем. Менә шулай итеп эшләдек диген инде, эшләдек. Асамирова, Марикита, Вайдар Кабиров, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясы. Азнакай районы җирлегендә шишмә буйларын чистарту, төзекләндерү эшләре оешкан төстә бара. Әгерҗе авылында булып узган чара моның ачык дәлиле. Шишмә ачылу тантанасы хакында тулырак мәгълүмат махсус хәбәрчебез Илмира Шәрифуллина сюжетында. Шишмәләр, кай тарафларга гына ургылып акмыйлар алар. Олы йөрәкле, киң күңелле Әгъләм абыйда Әгерҗе авылы шишмәсенә үз куллары белән нигез салган. 1972 елда Әгъләм абый Хөснуллин Карак тавыннан үз җилкәсендә авыр торбалар ташып шишмә юлы сузган. Аның шишмәсе авылның йөзек кашы булып бүген дә шелтерәп агып ята. Шелтер камашыгына ярастыннан агадыр. Әби көндә тамашага суны шуннан аладыр. Әгерҗе авылында шушы чишмәгә исем бирү тантанасы булып узды. Чарага Ак Калфак хатын-кызлар оешмасы әгъзалары, авыл халкы, җитәкчеләр җыйналган иде. Избап хәзрәт тантана ачылуга үзенең хәер фатихасын җиткерде. Ак Калфак хатын-кызлар оешмасы җитәкчесе Эльвира Галиева Хөснуллиннар гаиләсенең район алдында үрнәк эш башкаруын ассызыклап үтте. Халыкка үрнәк булып яши, гырыф-гадәтләрне кайтарыйк, гел матурлык таратык кешеләргә. Һәрбер авылда шушындый ак калфаклар, хатын-кызлар, ханымнар булса, без әле алга һәм алга гына барачакбыз. Рәхмәт сезгә, сәламәт булыгыз. Шулай үрнәк булып яшәгез. Шулай ук котлау сүзе белән авыл җирлеге башлыгы Назиф Хәсәнов чыгыш ясады. Хөснуллиннар гаиләсенең карап тәрбияләп торган Бәллүр чишмәсенә Әгъләм чишмәсе исемен бирделәр. Әгъләм абый сугыш һәм хезмәт ветераны. Ул Әгерҗе авылында урманчы булып эшләгән. Табигатьне яратучы, хезмәт сөючән, авылның хөрмәтле кешесе, 4 бала тәрбияләп үстергән. Хәзерге көндә аның эшен балалары дәвам итә. Әгъләм бабайның улы һәм килене Инсаф һәм Әлфинур Хөснуллиннар бүгенге бәйрәмне оештыручылар да, иганәчеләр дә. Алар бу тантаналы чараны әтиләренең якты истәлегенә багышлап, дуга булып барып ирешсен дип оештырдылар. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмәнең 8нче мәктәп яны лагерына йөрүче балалар Кәккүк шәйе дип аталган этно-мәдәни бәйрәмнең шаһиты булдылар. Аны балалар өчен дип китапханә үзәге оештырды. Башкорт милли бәйрәменең барлык үзенчәлекләре Бөгелмәдән махсус хәбәрчебез Айгөл Шәрәфиева материалында.
Бүген без Бөгелмәнең иң югары ноктасына, Лошын тауына менәбез. Биредә Кәкүк шәе дигән башкорт йоласын күрсәтәчәкләр. Бу көнне кем күпме яшәгәнен белергә теләп, изге кош Кәкүкнең тавышын санарга омтылды. Кәкүк шәе бәйрәме башкорт халкының милли йоласы булып тора. Аны китапханәче Әлфирә ханым Әгъзәмова идеясе белән оештырганнар. Мәдәни мохит программасын тормышка ашырыйк дип урын эзләгәндә, шушы Лошын тавында тукталдык дип сөйли ул. Инсе тапкыр мин урынды карарга килгән инем, менә шунда кайда бит сыгыш яһыйбыз инде, менә балаларны кайда бит инде сакырабыз, уендар бит инде безнең буласак, мастер-класс оештырабыз. Менә мин киләм һәм Кәкүк үсеп килә. Ул утырдыла менә ана тигендә баганалар һәм кыскыра башланы. Менә ул юкка гына түгелдер инде. Башкортларда булган борынгы кошлар культы изге санала. Анда нигездә хатын-кызлар белән балалар гына катнаша. Алар бу кошлардан җәйнең мул булуын, мул уңыш һәм иминлек алып килүен сорыйлар. Шуны тормышка ашырыр өчен күчтәнәчләр таратылган. Аның бер өлеше Кәкүккә багышланган. Ашамлыкларны, сөтне, йомыркаларны һәм башка тәм-томнарны агач төбенә салып дуга кылганнар. Балалар исә теләк теләп шул агачка кызыл тасма бәйләде. Әнием 100 елга кадәр яшәсен. Минем теләгем тормышка ашар дип уйлыйм. Бәйрәм, җыр, биюләр һәм башкорт халык уеннары белән бәйләнеп барды. 8нче мәктәп яны лагеренә йөрүче балалар юрты, аучы һәм үрдәкләр, җепләр һәм энәләр табышмаклар уенында катнаштылар. Халык костюмы мастер-классын кызыксынып карадылар. Үләннәр һәм агачлар бүлүдә ярыштылар. Бу чыннан да шулай, гомумән безнең Башкортстанда гына түгел, Татарстаныбызда да йолаларны хәзер тергезеп баралар. Менә Күке шәе дигән бу матур йола да шуның белән бәйле. Бигрәк тә ул бала чагага ошый күреп торасыз. Монда инде йомырка белән дә бәйле, агачны майлыйлар, агачка төрле менә тасмалар бәйләп, үзенең йөрәктән чыккан теләкләрен әйтәләр. Менә шундый йола бу. Бәйрәмнән һәркем күтәренке күңел белән таралышты. Китапханәчеләр инде бүгеннән әлеге башкорт йоласын 2нче елга зурдан башлап оештырырга планлаштыра. Айгөл Шәрәфиева, Максим Брюхачев, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Яңалыклар вакыты. Узган ел көннәрендә Яшел фитнес проектының 7нче сезоны башланды. Сентябрьгә кадәр Татарстанда төрле юнәлештәге 600-га якын тренировка узачак. Бу чаралар барысы да Татнефть җәмгыяте ярдәме белән башкарыла. Әлмәттә сезон ачылышының ничек узуы турында алдагы сюжетта. Яшел фитнес проекты быелгы сезонын шәһәр пляжында ачып җибәрде. Программа бай булды. Зарядкалар, тренировкалар, мастер-класслар, биюләр, балалар өчен төрле уеннар узды. Барысы сәламәт булу өчен мөһим. Хәрәкәттә бәрәкәт. Открытие 7-го. Яшел фитнес проектының 7нче сезонын ачу бик шәп чара. Аннан башка шәһәр яши алмый, чөнки ел сайын кыш һәм җәй айларында без Яшел фитнес белән тыгыз хезмәттәшлек итәбез. Әлбәттә инде, без күбрәк кешеләр кушылуын телибез. Без моңа билгеле бер адымнар ясыйбыз. Зумбадан алып Скандинавия йөрешенә кадәр Яшел фитнес программасы төрле яшьтәге кешеләр өчен ел сайын яңадан-яңа яхшы тренировкалар тәкъдим итә. В 43 регионах России. Бүгенге көндә әлеге проект Россиянең 43 төбәгендә эшли. Татнефть компаниясе ярдәме белән без системабызны камилләштерә барабыз, юнәлешләр санын арттырабыз. Бүгенге көндә бу 15 юнәлешкә якын. 1, 2, 3, поехали! Мероприятие мне очень нравится. Миңа бик ошый. Балалар белән биредә күңелле стартлар алдык. Бик мөгъҗизалы үтә. Гомумән, бик шәп тренерның бөтен масштаблы музыкасын ишетәбез. Гомумән, мин бик канәгать, бөтенсе яхшы үтә. Яшел фитнес проекты буенча тренировкалар ачык һавада һәм бушка үткәрелә. Әлеге проект Татнефть җәмгыяте, Россия Федерациясе спорт министрлыгы, президент грантлары фонды ярдәмендә тормышка ашырыла. Үзегез белән бар тик коврик, су алырга һәм яхшы кәефтә булу кирәк. Асуамирова, Милена Валиева, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсунриева һәм монтажер Илдар Гимаев сезнең белән саубуллашабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.